Кыш кына да 300 елны яшый. Ник табигать бездән кызганган? Гомер кыска дип афтанасың. Көнләшәсең һаман кызганнан. Афтанма син. Яшьтә менә хикмәт. Туган көннән алып үлемгә еллар санау. Барыбер шартлылык. Гомер озынлыгын кем белгән? Көннәр, айлар, еллар, гасырларга салып үлчәмикле без аны. Ялыктыргыч озын гомерләр дә барыбер мәңгелекнең тузаны. Бик күп сыя гомер бизмәненә. Яши белсәң янып, яктырып, бер гынаһың өчен вөҗдан сине тотып ярса, 1000 кат яткырып. Шит җирләрдән кайтып егыла алсаң, елый алсаң туган нигездә, икәү бергә эри алсаң әгәр, татлы, татлы, татлы мизгелдә. Яшәү тәме хисләр шиксезлеге. Югалтулар булсын, табышлар. Онытылмас кыска куанычлар, онытырлык озын сагышлар. Тамчысына кадәр ятлыгып эш. Һәр мизгелең хаят суыдыр. Җаның ягып яшә, җаныңны як. Көне килер, тән бер суыныр. Еллар үткәч, кемдер бармак төртеп, тиңләмәсен дисәң кызгынга, җаныңны як. Адам галейһиссәламның Аллаһы тарафыннан җир йөзенә җибәрелгән иң беренче пәйгамбәр икәнлеге һәркемгә мәгълүмдер. Аның анабыз Хава белән беренче тапкыр хәзерге 7 шәһәр урнашкан төбәктә кавышуы хакында да риваятлар җитәрлек. Кыскасы, атабыз Адам һәм анабыз Хаваның да реаль кешеләр икәнне шик-шөбһәләр юк хәзер. Әміне алар күпме яшәгән. Бу хакта гыйльми даирәләрдә төрле фикерләр йөри. Алманның бер галиме Тәүрат китабында китерелгән мәгълүматны яклап, Адам галейһиссәламның 930 ел яшәвен дөрес дип исәпли. Аңа 130 яшь тулганда ул дөньяга килгән. Нух пәйгамбәрнең бабасы Мафусаилга 187 яшь булганда улы туган. Үзе исә 969 ел яшәгән диелә. Гомумән, кешелекнең башка әби бабалары да бик тә озак яшәгән һәм тирән картлык көннәренәчә бала тудырга сәләтле булганнар дип саный галим. Аның раславынча, борынгы кануннар гомумән хатын-кызны һәр 5 ел сайын бала тудырырга тиешле дип тапкан. Хәзерге вакытта әлбәттә 100-120 яшькә җитү сирәк күренеш. Моннан да артык яшәү әйтик 150-200-гә җитү безнең башыбызга сыя торган нәрсә түгел. Эш нәрсәдә соң? Атабыз Адамның 930 яшькә җитүенә ышанып шаккатыргамы? Ай батты исә көн туа, көн батты исә ай туа. Көн артыннан көн туа. Гадел хезмәт гомерне озайтыр. Гомер аккан су белән бер. Гомер белән гомер бер түгел. Гомерең булса, көн җитәр. Гомер ике килми. Гомер итү диңгез кишу кебек, төрлесен күрерсең. Гомер итү урман аша кишу түгел. Гомер картайса да, күңел картаймый. Гомер кыска, үткәрмә бушка. Гомерне ничек кичерсәң, шулай кичер. Яхшы да үтәр, яман да үтәр, үз дөресенә не җитәр. Гомереңнең кадере картайгач беленер. Гомер ут кебек, башы ялкын, ахыры   Ахыры,                                                                                                    - - - - - 'Көл күмер.
Әдәм гомере бер шиләк су, ягъни тиз агып, сибелеп бетүче. Әдәм гомере дигәнче. Әдәм тереклеге әдәм белән, балык тереклеге су белән. Әйткән сүз аткан ук, узган гомер берсе дә кире кайтмас. Идел судан туймас, әдәм гомердән туймас. Йокы таң атканчы, гомер кирфек какканчы. Кеше гомере су өстендәге ак күбек. Кеше гомере төшкән чык кебек. Көлсәң көл, җыласаң җыла, бер гомердән артык яшәмәс. Киткән кышлары бер кайтыр, үткән көннәр һич кайтмас. Күңеле киңнең гомере рәхәт үтә. Сабан сөрергә оста булу гына җитми, гомер сөрергә осталык кирәк. Санаулы көн тиз үтәр. Сәгать газиз гомер үтеп бара. Вакыт үтсә, бу гомергә юктыр чара. Сәгатьне чылбырга тагып куйсаң да йөгерә. Узган гомер агым су, бушка акса яман су. Узган гомер исәп түгел, калган гомер күп микән. Yazmışım
Gerontolog белән әңгәмә. Хөрмәтле профессор, сез кеше биологиясын өйрәнүче геронтология гыйлеме белгече. Бу өлкәдә нинди яңалыклар бар икән? Кеше гомерен озынайтышырга, картлыкны кыскартырга ярдәм итәрдәй фәнни ачышлар юкмы? Прогнозлар ничек? Сораулар урынлы. Билгеле, кеше гомере буе озын гомер, хәтта үлемсезлек хакында хыяллана. Үлемне җиңеп булмаса да, ул хәтлесе һич мөмкин түгел, чөнки ул табигать законына каршы бару булыр иде. Фән кеше гомерен озынайту, картлыкны җиңеләйтү мәсьәләләрен хәл итәргә тырыша. Искә төшерик әле. Без яшәгән гасырда җир шарында кеше гомере хәзер 20-30 яшькә, ә үзебезнең илдә 2 тапкырга диярлек озынайды. Бу аеруча бездә социаль, икътисади шартларның яхшыруы, медицина казанышлары белән бәйле процесс. Медицина элек кеше гомерен нык кыскартучы, иртә килгән әҗәлгә сәбәп булган бала авыруларын, туберкулез, бүтән авыруларны бетерүгә яки җиңүгә иреште. Әмма ләкин яшәүне чамасыз озынайтып булмый. Гомернең дә чиге бар. Хәтта хәзерге замандагы иң хәтәр каза әҗәл башы яман шиш, йөрәк-бавыр авыруларын кайчандыр бетереп булыр дигәндә дә, кеше яше тагын иң күбесе 8-9 елга озыная алыр иде. Сез сүзне хыялдан башладыгыз. Кеше хыялы шиксез. Хыял теләк һәм максатта үзенчә. Адам белән Нух пәйгамбәр 930 ел яшәгән дип бара борынгы китап. 1000 яшькә җиткән Локман хаким булган ди, икенче бер легенда. Алпамышлар әллә ничәмә 100 ел яшәгән имеш. Ә менә борынгы грек галимнәре бары 200 ел элек чамасы яши алган кеше гомере хакында гына фараз кылганнар. Мечников белән Богомолец Адам гомере чиген 150-160 ел белән билгеләгән. Белүемчә, ничектер күңелсезрәк сүземтә чыга. Безнең заманнарга якынайган сайын прогноз саны кичерәя бара. Сәер түгелме бу? Һич тә сәер түгел. Хыялдан фән чынбарлыкка якыная дигән сүз бу. Биология фәне 20нче гасырда аксымны синтезлау, ген, нәсел структурасы буенча шундый фәнни ачышлар ясады ки, ул чын-чынлап революцион казанышка тиң. Кеше организмының иң кечкенә күзәнәге аксым структурасы табигатен, ген шифрын белү, тереклек, гомер биологиясының серләрен, асылын аңлатуга туры юл ул. Беләсегез килсә, гомерне озынайтуның хәзер иң кулай әмәле картлыкны кыскарту. Кеше организмын картаюга илткән сәбәпләрне бетерергә тырышу. Картаю ул әҗәл якынлашу ди халык. Шуннан әйтәсезме? Юк, аннан түгел. Картлыкны кайбер геронтологлар әҗәл гены, янәсе махсус бер агылу гормон белән бәйләп аңлатмакчылар. Шулай булса, бәлки ансатрак та булыр иде гыйлем өчен. Әйдә, әҗәл генын бетереп чарагына эзлә. Антибиотик кебегрәк нәрсә. Ә кеше биологиясы төшенеп биткесез катлаулы. Һәр җан иясенең тереклек тукымының үз яшәү срогы, гомер чиге бар. Бер көн яши торган күбәләк бер ай яши алмаган шикелле. 10-12 ел яши торган эт тә кеше гомеренчә яши алмый. Кеше гомере әйтик, кызгын гомеренә тиңләшә алмый. Ген генетик биология нигезендә булганнан, безнең ата-бабалар әйтмешли, маңгаеңа, язмышыңа язылганнан артыгын эшләп булмыйдыр инде. Гомерне озынайтуның бөтен акыллы мәгънәсе аны кыскартмауда. Уйлап кара, адәм баласы, бигрәк тә яшь, гайрәтле чагында, үз саулыгы, гомере турында бик үк уйлап тормастан яки ваимсыз рәвештә исәпләшмичә тәмәке тарту, эчү
организмын бүтән төрле какшату белән саулыгына күпме зыян китерә. Авырый итә башлагач исенә төшә, ләкин еш кына соң була. Хәзер геронтология гомерләрне кыскартуга сәбәп булган төрле биологик, бүтән факторларны өйрәнү белән күбрәк мәшгуль. Кеше озак яшәгән өчен бүтән органнарның сау, үзара тыгыз табигый берлектәге функциясе беренче шарт. Сәламәтлек китү, картаю әнә шул гармоник берлекнең бозылуы, бер механизмның какшавы ул, гадиләштереп әйткәндә. Хөрмәтле профессор, сез менә бер яктан организмдагы энергияны чамалап файдаланырга кирәк дигән караш уздырасыз. Икенче яктан, хәзер килеп организмга һәрчак хәрәкәт, активлык кирәк дисез. Мондай карашлар бер-берсе белән каршылыкка керә түгелме соң? Эшкә энергияны акыллы файдалану, биологик факторлар белән исәпләшә белү хакында ул карашның беренчесе. Хәрәкәт, активлык исә сәламәт организмның табигый яшәү рәвеше. Хәрәкәттә бәрәкәт димәле безнең халык. Хәрәкәт кеше организмын актив төзек хәлдә тота, тәрәккый иттерә. Аз хәрәкәтләнү, кузгалмый утырып эшләү, күп йоклау кеше организмына һәммәсе дә дошман. Комфорт өчен адам саулыгын югалту белән түли. Кул куям мин моңа. Организмны эш, хәрәкәт тустырмый, киресенчә, хәрәкәтсезлек харап итә, күп ашау ичү, май басу бетерә. Ауруга сабышкан симез кешеләргә карата йөрәген май баскан дип юкка әйтмиләр. Нервлар какшау, кызу канлык шулай ук гомерне ашый диләр. Шул дөресме? Тулысы белән. Организм белән баш мие контрольлек итә. Баш миенә югары нервларга күпмедер тискәре тәэсир бүтән организмга контрольлекне йомшарта, нерв тукмалары үлә. Кызу канлык инде психик процесс. Нервларның эштән чыгарга, шартларга җитешүе. Кызу кан дигәннән моңа тәннең температурасын берникадәр киметү, геронтологлар уйлавынча мәсәлән 2005 градуска булса да озынайтырга илтер иде. Бу да энергия ресурсы белән бәйле процесс. Хәзер төрле стресслар турында күп сөйлиләр, күп язалар. Әйе, безнең заман җитез темплы, кызу, катлаулы, хәтта стресслы заман. Стрессны мөмкин кадәр булдырмаска тырышырга кирәк әлбәттә. Гәрчә тормыш үзе стresssiz булмый. Күпмедер микъдарда булуы кирәктер дә ул. Стресс теориясын нигезләгән Ганс Селье үзе дә стрессны бөтенләй бетерү ягында түгел. Тик шамадан ашмасын. Кешегә стресска каршы көрәшә торган адаптация, үзенә бер төрле иммунитет та кирәк. Шамала стресссыз кеше организмы көрәшкә сәләтсезгә әйләнер иде. Рус язучысы Иван Аксаковның бер фикерен генә истә тотам. Ул әйтә: "Миңа тормыш җил даулыңны да, явым төшемеңне дә китер. Тик вайымсыз тыныч көннәреңнән сакла." Бик акыллы киңәш бу. Узын булып тоелса да, гомер бер генә. Кыска булып тоелса да, гомер бер генә. Чәчәкләр үстереп калык, гомер бер генә. Балалар үстереп калык, гомер бер генә. Якты эзләр сызып калык, гомер бер генә. Халык хәтерендә калык, гомер бер генә. Изгелекләр эшләп калык, гомер бер генә. Кешеләрчә яшәп калык, гомер бер генә. Тукта вакыт, тукта мизгел, гомер бер генә.
Кош булып та эш алмаса, кош менә ул. Эшең булып эшләнмәсә, эш менә ул. Теләгең эшкә ашмаса, теләк мул. Келәткә ашлык кермәсә, келәтме ул. Илгәнне кылыч кисми, кыл язмышы. Гырур башка кылыч үтми, ил язмышы. Батырларга халык мәрмәр һәйкәл куя, исемнәрен алтын белән язып куя. Озак яшәп, яшнәмәсәң, гомерсезлек. Аз яшәп тә янып калсаң, үлемсезлек. Әйе, без дөньяда яшибез, эшлибез, ашыйбыз, акрынлап картаябыз һәм бер көнне үз сәгатебез суккач китеп тә барабыз. Күпчелек адәмнәрнең сәләте уртак ул. Күпчелек оста шахматчы да, күз буучы да артист, атаклы җырчы, уйлап табучы, язучы да түгел. Ә бит табигать анабыз белән һәр кайсыбызга зур мөмкинлекләр, осталыклар, гаҗәеп талант биргән. Шунысы кызганыч. Кешеләрнең күпчелеге үз гомерендә бу сәләтләрне үстермиләр. Бу хакта хәтта белмиләр дә. Шул Ходай биргән мөмкинлекләрен файдаланмыйча гомерләрен төгәллиләр. Менә гади генә бер мисал. Кешенең физик көчен алык. Бу яктан нәрсәләргә сәләтле икәнен адам баласы үзе дә белеп бетерми әле. Хәвеф вакытында мәсәлән, арттан ярсыган эт куып килгәндә галәмәт биек коймаларына сикереп чыккан картлашлар да бар. Гомуми турак яна башлагач бер әби өске каттан үзенең бар мөлкәте тупланган шифонерны ишек алдына төшереп куйган. Соңыннан янгын сүндерелгәч, 4 таза ир-егет бу шифонерны әби фатырына көч хәлгә күтәреп менгәннәр. Организмның яшерен резервлары, авыр яраланганнан соң да инвалид булып калмыйча, сафка басу мөмкинлеген бирә. Бик тырышканда, теләк булганда билгеле. Рак авырулы 67 яшьлек Чинестер дигән Европалының 10 ел элек бер үпкәсен кисеп алган булалар. Шушы бабай бер үзе яхтага утырып, җир шарын әйләнеп чыга. 70 яшендә тагын яхталар ярышында катнашып, яшьләрне узып, беренче урынны яулый. Гаять зур тырышлык куеп, телләрне өйрәнүдә гаҗәеп сәләткә дә ирешкән кешеләр бар. Моннан 200 ел элек яшәгән крестьян хатын-кыз Федора Васильева 69 бала табып үстергән. Алар ире белән Мәскәү янындагы Шуя шәһәрендә яшәгәннәр. Федора түтәй 16 тапкыр игезәкләр, 7 тапкыр ишәр бала, 4 тапкыр дүртәр бала китергән. 40 ел буена балалар тапкан. Бу дөнья рекорды. Һәм ул мәңгелек рекорд булып та калыр иде. Хәзергә шиберләр 1-2 бала табу белән генә шикләнәләр бит. Кеше мөмкинлекләренең чиге юк. 75 яшьлек Анри Ламот 8,5 метр бийеклектән 3 катлы йорт түбәсеннән 30 сантиметр тирәнлектәге балалар бассейнына күп тапкырлар рәттән сикереп төшә. Кайбер кешеләрнең исәп-хисапка сәләтле искитмәле. Франциядә Морис Дебер дигән кеше электрон хисаплау машинасы белән ярышка чыга. Дебер 3 минут 43 секунд эчендә гаять катлаулы 10 математик мәсьәләне чишеп бирә. Ә машина шушы эшкә 5 минут 18 секунд вакыт сарыф итә. Яшерен мөмкинлекләре кайчак һич көтмәгәндә, әйтик, гипноз вакытында ачыла. Профессор Платонов дәвалаган пациентларын гипноз сеанс вакытында иссизү сәләтләре фантастик рәвештә үсә. Алар дәфтәр, портфель, каләм кебек нәрсәләрнең залда утырган кешеләрдән конкрет кемнеке икәнен әйтеп бирә ала башлыйлар. Эт сыман бер иснәп алу белән.
Академик Лукомскийның баш мие зарарланган бер пациенты менә дигән шигырьләр яза башлый. Бөек шагыйрьләр әсәрләренә биргесез шигырьләр. Әмма сәламәтләнү белән әлеге талант та юкка чыга. Адам баласындагы гаҗәеп сәләтләр, кеше фикерен укулар һәм башка мөгъҗизалар хакында бик күп сөйләп булыр иде. Бер нәрсә ачык. Без күпчелегебез көндәлек тормыш ваклыкларына, ялкаулыкка, ваемсызлыкка, эчүчелеккә бирелеп, табигать анабыз тарафыннан бирелгән бу сәләтләрдән, мөмкинлекләрдән файдаланмый калабыз шул. Шунысы аның аяныч. Yaralarını yamap, yazmışlarını aldap, yaşayız bit ömür itəbiz. Türlənəbiz mingə, yaraklaşıp kimgə, başta qalxmay xəttə ütəbiz. Sigirsək də küpmü, diş almabız küpnü, әллә kimlər indi bulmabız. Kişi bulup ütik, kişi bulup gitik, kişi bulup jirgə tuğanbız. Sigirsək də küpmü, diş almabız küpnü, әллә kimlər indi bulmabız. Kişi bulup ütik, kişi bulup gitik, kişi bulup jirgə tuğanbız. Kalbili yok tuqtap, әллә kimgə şutlap, masayabız bilmiymi küpkəmi. Durun iskə mingən, aytçı biz kimnən, sikirəbiz qayşa kirtəni. Sikirsək də küpmü, diş almabız küpnü, әллә kimlər indi bulmabız. Kişi bulup ütik, kişi bulup gitik, kişi bulup jirgə tuğanbız. Sikirsək də küpmü, diş almabız küpnü, әллә kimlər indi bulmabız. Kişi bulup ütik, kişi bulup gitik, kişi bulup jirgə tuğanbız. Yasıybız yanıybız, cansızla canıbız, көңілләргә ниләр ұялый. Шиябыз малында, кирәк шул тағында, хаман сырый нәфсі ұялмый. Сикірсәк тә күпме, тиш алмабыз күкні, әллә kimlər indi bulmabız. Кеше булып үтик, кеше булып яшик, кеше булып jirgә туганбыз. Сикірсәк тә күпме, тиш алмабыз күкні, әллә kimlər indi bulmabız. Kеше булып үтик, kеше булып gitik, kеше булып jirgə tuğanbız. Kеше булып үтик, kеше булып gitik, kеше булып jirgə tuğanbız. Kеше булып jirgə tuğanbız. Адам һәр җидесендә бер алмаша. Ягъни, һәр җидесендә 7 яшь сайын башка хәлдә була дип исәпләү. Бердә бәби, 8дә сабый, 14дә үсмер, 20дә егет гаскәр һәм башка. Кешенең яше 100, 10 ел сайын үзгә 100. 10 ел сайын сүз бүтән, 10 яшь сайын 100 бүтән. Һәр яшьнең үз хөкеме бар. 25тән артык яшь бармы? Тоз икмәктән татлы аш бармы? 20дә җилдәй җиләрмен, 30да ут басармын. 20дә
тай мінмәгән 40-та ат мінмәс. 20-дә яуға шапмаса 40-та қалап аттым десе дә ышанма. 30-да ут атмаган 40-да кылыч шапмас. 40 яшьнең үз яме бар. 40-ка кадәр дөньяны кырырмын. 40-тан соң бары белән торырмын. 40-ка кадәр малай, 40-тан соң бабай. 40-ка хәтле хикмәт сөйләмәгән 40-тан соң сөйләмәс. 40-та була алмаганны 60-та булмас. 40-та куян атмаган 60-та булан атмас. 40-лының акылы түгел. 40-та ат мінмәгәндә 50-дә айгыр мінмәс. 40-та ир уртасы. 40-та хикмәт сөйләмәгән 50-дә сөйләмәс. 50-дә акылы артмаганның 60-та артмас. 50-дәге ил агасы, 60-тагы ил атасы. 50-дәгенең акылы ни артмас, ни кимемәс. 50-дәгенең акылы үзендә, тезгене телендә. 50 яшь тора белгәнгә 50 яшь. 60 ел чәчкәнеңнең җимештә җимешен күрерсең. 60-тан калган яшь садака, ягъни хәйр итеп кабул итә һәм рәхмәт укып ала була. 7-дә тишем төште, 70-тә эшем төште. 70-тәге бабаңның 7 яшьлек балага да эше төшә. Кырышкан 40-та карт булыр, җигәрле 70-тә яшь булыр. Яшың җиткән 80-гә инде абзый яшәрмәссең, сөтләп шәйләр эчсәң дә. 80-дәге егетмен дисә, сызгырып күрсәтсен. 80 минем яшым түгел, буламык минем ашым түгел. Ягъни 80-дәге бер карт яшенә, ашына үпкәләп, шулай дип кашыгын бер якка аткан имеш. Bir türlü тұрсаң, 100 ел тұрарсың. Ягъни, bir türlü тұру, bir жайға салынған тыныш һәм көйле тормыш. Яш яшә 100-дән аша, кыл тамаша. 50 иләктән алды, 60 аяктан алды, 70 җигән салды, 80 сәкегә йыкты, 90 туңкайтып салды, 100 өзеп алды. 100-гә җиттем, 100-дән үттем. Сәламәт тәнле кеше иң бәхетле кешедер. Сәламәт кешенең иң әвәл күңеле изгедә булыр. Уе хыялы яктыга омтылыр. Сәламәт тәнле кеше тәрбиягә дә тиз бирелүчәндер. Талчыккан рухны тән саулыгы төзәтә. Зарлы диләр юлың. Юк кеше димен. Кеше бара торган юлдыр ул. Бу дөньяда гел шатлыклы гына, гел бәхетле гомер юктыр ул. Ташлар салып караганнар юлга, абынмадым, никтер күрмәдем. Сабыр гына тар сукмагын буйлап, тау башына һаман үрләдем. Сукмаклардан төртеп карадылар, йыгылмадым, никтер таймадым. Кире якка китми, яшьләр түкми, башка барыр юлны сайладым. Гайбәтләрдә сибеп карадылар. Кыелды да җанда калмады. Ялган сүзләр юлым юатырды, җанны исә иман саклады. Гомер юлым кайгы шатлык белән, әше төшеләргә тулыдыр, бары язмыш сызган, миңа язган, гадәттәге тормыш юлыдыр.
kişi eğlenip qaramışa, qoy vaqt uzaq ömürlər öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, yaşi şol kişi öz yolun tabalmışa. Yazlarına siyinəbiz, kızlarına tüzəbiz, durmuş deyip yüklə ömür yolan uzabız. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, qoy vaqt uzaq ömürlər öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, yaşi şol kişi öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, qoy vaqt uzaq ömürlər öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, yaşi şol kişi öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa, yaşi şol kişi öz yolun tabalmışa. Yaşi şol kişi eğlenip qaramışa. Hürmetli radyo tınlavşı yakın dostlarımız, әлі siz Yaşi de Yaşi kişi isimli tapşırı tınladınız. Materiallar Dünyada Sözüm Qalır, Kızıklar Dünyasında isimli jıyıntıklardan, Naqi Sənbətinin Tatar xalq maqalları, Gaysa Hüseyinovның Toştağı yazıları jıyıntıklarından Medeni Cimğa gazetinden alındı. Mars Şabayev, Enver Şaripov, Galimjan Latip, Flora Şaripova şiirleri kullanıldı. Endi muzikal yaqtan Enver Nurgaliyev boshqaruvindağı G'imrlar Bergine isimli jir, Rustam Zakirov boshqaruvindağı O'zibizcha yashik, Rifat Zaripov boshqaruvindağı Kishi bo'lib yashik, Bashira Nasirova boshqaruvindağı Yashi da Yashi kishi isimli jirlar bizadi.